Kollarımdan sandıgaçlar gitti. Turgaylar da uçmuy tübede. Koyunlarının sarı yaprakları altın jeyme bulup düşele. Әйе, biz kızның en motor, en güzel bir ışırında Şilebi şəhərinə kelib düşdük. Tapşırığımızı biz Ahmet Rafikovның Kız turundagı şiirindən başlap jiberdik. Çünki әлеге şəxs şınlap da zor iqtibarga layık. Şiirlerimden ilk bölüşü soğuşka beylangan. Ahmet Mahmud ulu Rafiqov Tatarстанның Әлки районы Иске Камка авылында 1916 елның 5 декабрендә дөньяга килә. Әйе, озакламый аңа 104 яшь тула. Әтисе укытучы, әнисе хуҗабикә булалар. Гаиләдә 5 бала үсәләр. Барысы да белем ала. Biz Bağrız'da Sovet Vlası çorunda yangaça ukuşa öğrendik. Başta İskalik garip var alfabeti bile anarı Latinca'ya küçüp anan ya Rusça niye küçüp kırıntılarda buna şuvay türlü yıllarda yazarıga doğru geldi. İki kızları hem Ahmet әтиләре yolun сайлый, укытучылар. Büyük Vatan Сугышына аларның гаиләсеннән 4 кеше китә. Абыйсы Исхак, җизнәсе Исмагил, сеңлесе Мәрьям һәм ул. Мәктәптә экзамен алып торган вакытта чакырдылар мине военкоматка. Шуннан мен 3 ел ярым сугышта катнаштым. Башта Brянский фронты дип аталайды. Аннан соң ул Беренче Белоруссия фронты дип аталды. Мен илемтәше булып сугыштым. Башыннан алып ахырына кадәр диярлек. Büyük Vatan Сугышы елларында күргәннәрен китапларда теркәгән, узган юлларының картасын сызган ул. Бүтән вакыйганы көне сәгате белән исендә тота. Гаҗәп. Ел сайын бергә хезмәт иткән дуслары белән очраша торган булалар. Башта Брянскийны алдык, Карачу шәһәрен 43 елны, Гомель шәһәрен алдык 44 елны. 3 июнендә Белоруссиянең баш каласы Минскига кердек. Күргәннәрен дәвам итсәк, Одер шәһәренә җитеп, Берлинны алырга әзерлек узалар. Шунда ул аеруча җаваплы эш башкарганда яралана. Ай ярым госпитальдә ята. 16 апрельдә Берлинге наступление башланды. Анда инде мин 60-нчы дивизиягә эләктем һәм шул дивизиядә автоматчы булып Берлинне штурмлауга катнаштым. 29 апрель көне урам аша чыккан вакытта мен автомат очырдым әлегеп, бик каты яраланып, шунда егылып калганмын. Ул үзенең күпме ятканын хәтерләми, бик күп кан югалта. Аны табып госпитальгә илтәләр. 4 ай ята. Җиңү көнен ул госпитальдә каршылый. 45 елның октябрьнең соңгы көннәрендә авылга кайтып җиттем. Сугышка кадәр авылының 8 еллык мәктәбендә тарих, география укытучысы булып эшләгән була. Кабат шул һөнәрен дәвам итә. 52 елда мине Биләр райкомына пропаганда бүлегенә пропаганда иттереп алдылар. Анда 9 ел эшләдем. Шигырьләр язу сәләте аның 1936 елларда Ташкент шәһәрендә узган сәяхәтеннән башлана. Ул анда 1 ел эшли. Тик анда язылган шигырьләргә дөньяга чыгарга насыйп булмый. Арал станциясына җиткәндә вагонга бандитлар киреп безне талап алдылар. Менә шунда бер нәрсәсез кайтып китәргә туры килде. Еллар узгач хәтерләгәннәрен теркәп куя ул. Пенсия чыкканнан соң биографиямны яздым. Калуга да Берлинге кадәр дигән истәлек яздым. Аннан соң шигырьләр yazdım 5 kitap, şiir kitabım çıktı. Язган китаплары татарча. Соңгы елларда аның китапларын рус теленә дә тәрҗемә итеп тараталар.
Бу эшкә кызы Әлфия алына. Әни дә булыша иде, әни укытучы буларак бик әйбәт белә иде татар телен. Ә менә бабайның китабы, аны тәрҗемә иттек, тоже рус телендә чыкты. Если можешь прости дигән. Ул яхшы аңлый, әтисенең узган гомре әле ачылмаган тарихыбыз. 104 яшь. 104 яшь, әйе. У хәзер дә чыгып та йөрий, үзе җыена, үзе чыгып китә, йөри, таныша, анда кешеләр белән сөйләшә. Искиткеч кеше. Бик бай аның үткәннәре, күргәннәре, тормышы. Үзе дә бик бай кеше. Чөнки аның 5 баласы, 13 оныгы, 50-гә якын җыела, оныкчыклары, шулай менә. Билгеле, без Әхмәт агадан милләт язмышы хакында да кызыксындык. Гаяз Ишкакый мәсәлән 100 елдан интегралак булыр татар теле бетәр дип санаган иде. Ләкин менә мин белгәненә 100 ел инде. Татар теле, татар милләтенең эше, хәрәкәте чая арта бара. Кинода күргән төрле эшләрләрдәге, төрле илләрдәге татарларны күреп шатланам. Өмет туадыр татар милләте үзенең динен, иманын сакларга, тәртип сакларга, милләтне үстерергә, телне сакларга. Тел булмаса, милләттә булмаска мөмкин. Билгеле ТАССРның 100 елы уңайыннан, оннан да өлкән милләттәшебез нәрсә уйлый. Ә бит аңа Татарстан президенты ТАССР төзелүгә 100 ел юбилей медален дә тапшырды. Рәхмәт, эшегездә уңышлар телим. Соңгы 100 ел эчендә татар халкы, Татарстанның, татар халкының уңышлары санап бетергесез. Татарстан президенты Рөстәм Нургалиев соңгы елларда асубса чит илләр белән бәйләнүне оештыруга, аны дәвам итүдә, алар белән сәүдә урнаштыруда, башка нидә, шулай ук татар телен саклауда зур эш күрсәтә. ТМБ Карын. Анда Акбарыс, анарсың, башка ишмаларның уңышлары белән шатланып, яшем куанып. Алар оттырсалар бушыдам, оттсалар шатланам. Ә без бәхетле, менә шундый акыллы, зиһенле, затлы милләттәшебез булуы белән. Алтын көзле Чиләбе шәһәрендә сәяхәт кылуыбызны дәвам итәбез. Билгеле инде, әлеге сәяхәтебез вакыйгага кагыла. Бүген монда чынлап та зур вакыйга, бийек шагыйребез Габдулла Тукайга һәйкәл ачыла. Беләсезме, бик күп милләттәшләребез җыелган бүген монда. Иң мөһиме, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та килде. Һәм тагын шуны әйтәсе килә. Гомумән, Чиләбедә безнең милләттәшләребез бик матур гомер итә. Бүгенге көндә монда Муса Җәлил исемендәге, Габдулла Тукай исемендәге урамнар бар. Муса Җәлилнең һәйкәле, аның исемен йөртүче мәктәп эшли. Хәзер инде Чиләбедә яшәүче милләттәшләребезнең үзенең Тукае да бар. Волноваться итеп көтәбез именно, потому что бу безнең самый яраткан, наверное, поэт. Bütün татар халкының. Bütün халкының. Габдулла Тукай исән чагында ул безнең Уралга килеп бергән, Троицкига. Монда исәнлеген, саулыгын төзәткән. Ә бүгенге көндә һәйкәл булып кайтты. Шул хәтлем шатланалар барысы да. Бик рәхмәт Татарстанга, Лена Рафиковнага. Менә без аларга тоже булыштык. Чиләбе зур шәһәр, миллионнан артык кеше яши. Бик мазаем, бик шатланам, тәбрикләйм.
Дуслар, шын көңілден менә бүген бөтен татар халкы өчен зур вакыйга, менә шундай матур һәйкәл Чиләбе шәһәрендә килеп чыкты. Ул безнең республикабызның 100 еллыгы белән дә бәйле. Ул бүгенге безнең килешүгә кул куюга да бәйле. Күп кенә безнең милләттәшләребез шушы Чиләбе өлкәсендә яшәп, эшли. Шуңа күрә шушы һәйкәлне булдырган скульпторга, шушы һәйкәл урынын әзерләгән кешеләргә, Чиләбе шәһәренең җитәкчеләренә, менә безнең хөрмәтле губернаторга чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсем килә. В нашем регионе мы помогаем и будем помогать поддерживать культуру, национальный язык татар. И считаем это очень важным. Дорогие друзья, еще раз всех поздравляю с этим событием. Хочу сказать, что вы всегда почетный гость у нас в регионе. Рустам Нургалиевич, всегда вас приглашаем. Думаю, такие встречи будут у нас происходить чаще и чаще. Мне кажется, это по-настоящему очень-очень важно. Всем огромное спасибо. Biz bik şad, Musa Jalil büstü açıldı Çilebi'de. İsa'nın heykeli koyuldu. Ne kadar Tokay heykeli. Biz ойлаймыз, bizning Троиц шәһәрендә дә Алла бирсә, Тукайның памятниге яисә бюсты булырга тиеш ди. Когда мы ставили уже памятник, и я понимаю, что завтра будет открытие, у меня лились слезы. Я стояла, у меня невольно просто лились слезы и дрожал голос. Потому что Тукай действительно на Челябинской земле. Лена Рафик кызы Колесникованың күз яшьләре ихлас. Әлеге халәте аңлашыла билгеле. Тарихи ватаныңнан читтә мондый гамәлләрне кылу җиңелләрдән түгел. Нинди киртәләр узганын ул үзе генә белә. Мало кто верил. Все говорили, да, наверное, когда-нибудь. Не при нашей жизни, особенно старшее поколение это говорили. Но вот это случилось. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты әгъзасы, Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы башкарма комитеты рәисе Габдулла Тукайга һәйкәл кую хакында 2009 елдан хыяллана башлый. Это наша большая команда, это работа всех людей, которые в конгрессе работали. Это, конечно же, чаяние и наших старших поколений, потому что для них это была несбыточная мечта. Горурланам, чөнки Тукайга һәйкәл куярга бик күп көч кирәк булды. Бик зур вакыйга татарларның тормышында. Халыкты укымышлы культурага тартыла. Шуңа күрә ул бигрәк тә мин өмет итәм, монда татарлар исән сау булыр. Һәм без әйтәбез инде, менә тагын бер Тукайыбыз Рәсәй күләмендә артты, бер Тукайга дип әйтәбез. Чөнки без анда инде матур урында булгачтан күп кенә чараларны үткәрәчәкбез. Бүгенге көндә алар бик актив. Мәктәпләребез дә бар, музейларыбыз да бар, газетларда чыгалар. Телевидениеда каналлар бар, шуңа күрә шул арасында безнең депутатлар да бар, җитәкчеләр дә бар. Һәм инде менә аларның бердәм булып эшләве безнең өчен зур горурлык. Чиләбе өлкәсендә 180 меңнән артык татар исәпләнә. Алар зур чаралар уздыралар. Шуларның берсе бөек шагыйребез Габдулла Тукайга ачылган һәйкәл. Инде көн азагында нәкъ менә хакимият бинасында алар Татарстан җитәкчелеге белән Чиләбе конгрессының вәкилләре, активистлары очрашты.
Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов кайбер җирле татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләренең сорау тәкъдимнәрен бик игътибар белән тыңлады. Губернатор белән берлектә шунда ук шишу юлларында эзләделәр. Бүләкләүләр белән очрашу тәмамланды. Шул хәтле зур рәхмәтлемен. Һәрвакыт туган халкыма, татар теленә хезмәт итәргә әзермен. Әле исән чагымда һәрвакыт сафта балаларны, улларны барсында укытырга әзермен һәм үземнең белгәнемне халкыма тапшырып калдырырга тырышам. Горурлык иң беренче. Халкым, милләтемә горурлык. Минем хезмәтемне күргән кешеләргә карата зур рәхмәтлемен. Мин гомер буена офицер хатыны булып йөрдем. Менә шул тиклем горурланам, что монда кайтып, мин шундай дәрәҗәләргә ирештем. Түрәләребез үз ара кул куешып, шул эшләребезгә ярдәм итәбез дисәләр, без инде йөгрешеп регионнардагы төрле шәһәрләрдә үзебезнең татар оешмаларының тагын да көчлерәк булуын күз алдыбызга китерәбез. Чиләбедә гомер итүче милләттәшләребез үзләренең ата-бабаларының мирасын саклап яши. Бүген монда 4 мәчет эшли. Шуларның берсе Исмагыйль мәчете. Аның бик кызыклы тарихы. Бу мәчетнең тарихы бик кызык. Ул 97 елда салына. 1997 елда. Бу мәчетнең янәшәсендә борынгы мөселман зираты бар. Монда бик шундый күренекле шәхесләр дә җирләнгән. Менә бу безнең Габдулхай хәзрәт Корбангалиевның кабере. Аны монда Чиләбедә Япон мулла дип йөрткәннәр инде. Ни өчен Япон мулла дисәгез, ул безнең Октябрь инкыйлабыннан соң алар качып китәләр инде. Ул качып киткән Япониягә. Анда мөселман менә шул мәхәлләләрен җитәкли торган булганнар. Хәтта инде Гайз Исхакилар белән ул вакытта шулай бәрабәр булганнар. Анда Япониядә булганда ул бик шундый яхшы эзләр калдырган. Аны Япония мөселманнары беләләр. Бер вакыт безгә Япониянең бер имамы килеп, монда аның каберен зиярат кылып китте. Ул үзе төрек кешесе иде. Япониянең мөфти дип тә шулай аның турында сөйлиләр инде. Мен шәхсән үзем аның менә шу Габдулхай хәзрәтнең Япониядә бастырган китапларында күргәнем булды. Коръан китабын күрдем, ул Казанда, Кул Шариф мәчетендә. Шуңа күрә бу Корбангалиевлар, алар дини өлкәдә зур эз калдырган кешеләр бу безнең Уралда. Һәм мәдрәсәләр, менә Медяк авылында алар зур-зур мәдрәсәләр оештырган кешеләр инде. Һәм менә аларның нәселеннән безнең Абдулхаким хәзрәт Шардаклы булган инде. Ул Зайнулла Ишан Расуловның беренче устазы. Әлеге мәчет урынында кайчандыр бер йорт булган. Бабайлар ахирәт йортына озатканда кирәк яракларын саклаганнар анда. Зиратны тәртиптә тотканнар. Тик билгесез кешеләр әлеге йортны яндыралар. Бу кытышкыч вакыйга Исмагыйль исемле кешене бик борчый. Йөрәге ярсып, ул улы Габдуләхәткә шушы урында кабат йорт салырга дип васият әйтеп калдыра. Улы исә әтисе сүзен тотып, йорт түгел, мәчет күтәрә. Аны әтисе исеме белән атый. Хәзер инде монда 2 катлы мәдрәсә дә эшли. Бүген Исмагыйль аганың улы Габдуләхәт тә юк. Тик аларның изге гамәле дәвамлы. Хәзер аның эшен дәвам итә аның улы Габдуләхәт улы, ягъни Исмагыйль бабайның оныгы. Как предприниматели, вот спортсмены такие хорошие. Алар постоянно келер монда. И когда вот Габдуләхәт үлде, алар әйттеләр. Он очень порядочный кеше был, никого не обманул, не предал. И людям помогал, говорит, мы помогали и будем помогать. И говорит, келялер и помогает. Вот. Аукшал бран или материалы какие. Постоянно вот келялер мында и советуются. Наш самый щитка киря, наш вот это самое. Проходные планы очень большие были. Изготовить, построить большой медресе, спортивную спортзал для мусульман. Шунды грамотный, шунды вот. И кешене помните так. Менә бүген ничек эшли мәчет? Безнең беренче көннәрдән башлап, менә мәчетнең төп максаты итеп укыту.
зур теләгегез нинди теләк сезнең? Халыкка, безнең татар халкына. Иң теләк, әлбәттә, безнең халкыбызның киләчәге якты булсын. Үз динебезне, үз тарихыбызны, үз телебезне өйрәнеп, горурланып яшик. Горурланып яшик дигәннән без хәзрәтнең гаиләсе белән дә таныштык. 4 бала атасы өендә дә шул тәртипне тота. Без килгәндә намаз вакыты иде. Танышуны Ак әби, гаилә хуҗасының әнисеннән башладык. 8 баладан берәү генә булып үссәм дә, әлхәмдүлилләh, үземдә 6 бала, 19 нугым бар, бер правнугым туды. Аллаһка шөкер. Без 31 елны бабайны безнең кулга алганнар, атлы бөтеллә. Раскулачивание вахтаны әлегә инде. Шуннан безнең минем әтием инде йорт хуҗасы булып, бөтен туганнарны җыеп, әби белән килделәр Магнитогорскига. Татарстанның хәзерге Мамадыш районы Түбән Тәкәнеш авылыннан булалар алар. Әтием кайткалады, менә әнием үскенеке иде. Ул туган авылын бик сагынып, ярсып яшәде ди Мәдинә Габдрахман кызы. Үзе исә ата-бабалары йортына кайткалаган. Әти ягында динне бик тотканнар, әни ягында бик укымышлы булганнар. Бабай безнең зур итеп мәчет салдырган. Бабайның авылына кайтып, бер улы, өлкән бер бабайны күрдек. Ул әйтте: "Мин сезнең бабагызны беләм, әбигезне беләм", диде. Бик тырыш кешеләр иде, зур итеп мәчет салдырды ди. Балаларны укытты, авылны тәрбияләде ди. Шуннан соң инде ул менә авылдан үтеп килдек инде. Ул бабайга 93 яшибез барган вакытта. Ул әйтте: "Менә клубны күрдегезме үтеп килгән вакытта?" ди. "Менә шул мәчетне клуб итеп сүтеп эшләделәр", диде. Иң кызыгы, без әлеге авылда булдык. Ул кайчандыр зур мәчет булган урындагы клубны да күреп килдек. Мәдинә апа сөйләшкән бабай белән булган видеода сакланган. Әйе, безнең сәяхәтләребез һәр вакыт нинди дә булса ачыш ясый. Безгә калса, хатирәләр белән булса да, бүген без Мәдинә апаны кабат туган авылына кайтардык. Аларның язмышы хәзер Чиләбе шәһәре белән бәйле. Монда алар озын, авыр юллар узып та бәхетләрен тапкан. Мин сугыш вакытында туганмын, бәләкәй генә булсам да, ул вакытта авырлыклар итәгенә булса да эләкте, һаман да истә. Менә бүгенге көндә җмах турында яшибез. Балаларым тыңлаулар, әлхәмдүлилләh, 3 кызым бар, 3 улым бар. Внучкаларым бүген. Әлхәмдүлилләh, миннән дә бай кеше юктыр дип уйлыйм. Мин канәгать. Алланың биргәненә шөкер. Бу көнне алар бөтен туганнарын диярлек җыйган иде. Мондый очрашулар еш була икән аларда. Бәхетле татар гаиләсе. Минемчә бәхет бу кайчансында бар гаилә, әниәти, минем энеләр һәм апалар. Мин бик бәхетле кеше. Татар гаиләсе дигәндә бу мөселман гаиләсе күз алдыма килә. Һәм инде күп балалы булса, тагын да матур, тагын да күркәм. Чөнки безнең халыкта ул шул күп балалы гаиләләр булган. Чөнки бу минемчә бик мөһим. Мин үзем Свердлов өлкәсе Түбән Серге районы инде Уфа шигырь авылыннан булам. Анда туып үстем. Минем җәмәгатем, тормыш иптәшем Зөлфия, ул инде Чиләбедә Каписк шәһәрендә туган, инде монда Чиләбедә үскән. Аларны ир-затның, ир кешенең иң беренче бурычы ул гаиләсен халал ризык белән тәэмин итү. Аларны менә шул аларны карау әйме, матди терәк булып иң беренче. Балалар алар иң беренче аларның кешелеклеге булырга тиеш. Бик кызыклы темаларга сөйләштек. Иң мөһиме бу гаилә татар мөхитен саклаган, ислам динен тотып, милли тәрбия биреп, ана телен саклап яшиләр. Көз үзенең төсләре белән табигать кочагына инди. Бу мизгелне озаккарак сузасы иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә шушындый матур бер көндә без сезне тагын бер сәнгать кешесе белән таныштырырга булдык. Әлфия Әскәрова рәссам. Һәм инде аның белән менә шушы матур табигать кочагында йөрү ул табигый дип уйлыйм. Бик яратам күзне. Потому что осень, наверное, из всех времен года она самая живописная, самая красочная. И по настроению она очень переменчивая. Наверное, такая же, как я. Родилась в Челябинске. И всю жизнь здесь живу, в Челябинске. Правда, не в самом городе, а в поселке жила. В
поселке Аэропорт у меня жили бабушка с дедушкой. Әңгәмәбездән күренгәнчә Әлфиянең иҗаты аның әбисеннән башланган. Ул бик күп чәчәкләр үстерә, алардан карап бизәкләп шигә торган була. Бүген Әлфия Аскарова Чиләбедә танылган рәссам. Большинство работ расходится по частным коллекциям. Я рада, что у людей это находит отклик. Тагын бер көн тарих битләренә күчте. Тыйнак, булдыклы, иң мөһиме затлы ул кызларыбыз белән кабат рухланып кайттык. Рәхмәт сиңа, халкым.